Қаршалығыз, ауылның ең ұңған, ең болған, ең тұрыш егітлерінің бірісі. Бүтін қызларны өзіні кейтіп, оларны көршілерге таратқан мұнша мачосы Кәпірі. It's my life, it's my life, my problems. It's my life, my goodness. It's my life, my troubles. It's my life, my problems. It's my life, it's my life. Кім ауылдайың матуры? Мен әлбәтті, мен, да. Кім ауылдайың күшлісі? Кім? Әлбәтті мен. Кімді 25 тракторын ярты күн ішінде сүтіп жия? Мен. Кім әлігіна армияға барып қайтты? Кім? Мен түгіл Аллаға шүкір. Астағфирулла. Көрші юғары әқлиме әбейлерінің қазаннан внучкісі қайтқандай. Ол кімнікі бұлырға тиіш? Әлбәтті менікі. Резида. Скажи мне да. Все, болды, Кәпірі, әзір. Ну, Резидушка, держись. Өсті келі. Қаршалығыз, Қазанның ең шебер қызлар арасында 285-ші орын алып тұрып, соңғы елларда 284-ші орынға көтерілген Резида. Да. Мало так мало осталось нормальных девчат. Мало так мало осталось нормальных девчат. Я так давно хотел тебе это сказать. Халық сынамышларына шансаң, жай бұйымының қадар яңғыр яуса, тезден Қазан орынында деңгіз болашақ. Мен оқыдым, мен біле. Кім бұ? Гарвардта 8 ел оқып, Оксфордны 2 ел ішінде шартлатқан математика, химия, физика, урология фәннәрі кандидаты. Ауылға сүйеклерін қыздырға қойтқан малай. Резида тұтарсыз алай құз үйірмәгіз әлі менің аяқларым слабый, мен сіздің арттан үлгермейм. Шаңғы киіп ер. Резида тұтар. Әқлиме бейгізін сыйыры бұзауладым әлі. Бұзау арты қыздан еріп түшкен. Халық сынамышларына шансаң, бұзау бір елдан өгізге үйленерге мұжыт. Ну да, мұнды өгізін халадисқа жіберсен ғанайын. Халық сынамышларына шансаң, халадис ашаған кішінің сүйеклері нық болады. Табаны шалтыр келіп тұрасың, таушымында қадар келіп жейді. Халық сынамышларына шансаң, шалтыраған кіші бөтенлеріні қалтыратырға мұжытты. Мені дір қалтырап тұрам енді мені. Қорқып мені дір сілкініп. Қалтырап тұрасың екен, демек түн салқын болады. Түн салқын болса кофта киерге керек. Кофта ол халық сынамышларына шансаң 386 грам. Әнем, сен қайсы тауық астынан шыққан шебіш ола? Халық сынамышларына шансаң, шебі ел ярты елдан әтәшке үйленерге мұжыт. Халық сынамышларына шансаң, бұл ауылда бірден-бір әтәш ол мен. Аңладың ма? Мен. Шолай міне. Халық сынамышларына шансаң, әтәш ол петух болады. Кім бұл? Қазан, Мәскәу, Лос-Анджелес, Лондон һәм башқа шәһәр университетларының психология профессорларын психбольницаға кірткен, сүйек 3 түрлі бола деген диссертация авторы Малай. Әнем, яры, қара міне. Құяш байығанын көрдім, шынай ма? Матур. Табиғатқа соқланды, матур ма? Матур. Саф хава сулады, миме? Рахат, шынай ма? Жылды балалар вақыты тәмам бар, қойт, ема, қойт, бар. Резида апам білем, бізге әлігі кешіні бірге ұздырырға құмаш олама. Нешек мен қойтым, тақты Резиданы кешірерге бірінші болып мен шығардым. Халық сынамышларына шанса,
Кемнең кулында, шуның авызында. Авыл сынамышларына шансаң, хакимнең кулында шуның авызында була, аңладың ма? Туктале, син тынычлан. Тирән итеп сулап ал. Әйдә без бу мәсьәләне синең белән интеллигент итеп кенә решат итик. Мин интеллигент итеп кенә решат итә белмим. Мин менә моның белән берне тондырам да, авызны маңныйга килим дә куям. Берне тондыргач җинаять эше ачалар. Җинаять эше ачсалар төрмәгә ябалар. Ә төрмәдә петухларны бик каты яраталар. Ярар, син нәрсә тәкъдим итәсең? Ничек итеп хәл итәбез? Ну минеке китапча инде. Әйдә, шорт син китапча булсын, кил әйдә. Менә тыңлап тор. Гаилә кодексының 12-нче параграфында 65-нче җөмләсенең 17-нче сүзе менә булай дип сөйли. Үз мәнфәгатьләрен кайгыртып, илебезгә тынычлык һәм иминлек китерү ниятеннән үз гаиләсенә яхшы бала, баласына яхшы ана, оныгына яхшы әби, оныгына яхшы әбисенең әбисе, оныгына яхшы әбисенең әбисенең әбисе, оныгына яхшы әбисенең әбисенең әбисе. Короче, Склифосовский. Менә шундый әби булсын өчен, безнең илебездә гражданнар кодексы уйлап тапкан. Шуннан Менә аның 36-нчы параграфының 65-нче җөмләсе менә булай дип сөйли. Үз мәнфәгатьләрен кайгыртып, илебезгә тынычлык һәм иминлек китерү ниятеннән үз гаиләсенә яхшы бала, баласына яхшы ана, оныгына яхшы әби, оныгына яхшы әбисенең әбисе, оныгына яхшы әбисенең әбисенең әбисе. Стоп. Ардым. Арызыңнан да пулеметтан шикелле тыр. Резида өзі қалитсыңма? Әйе. Ана менә шулай дип әйтеп булмый менә. Әллә кайдан йөрисең? Ана дип. Прелюдия. Нәрсә? Ну прелюдия. Нинди прелюдия? Халык сынамышларына шанса, кызлар прелюдия ясаганны яратады. Причем монда кызлар? Син минем белән сөйләшәсең. Мин егет кеше аңлыйсыңмы? Егет. Халык сынамышларына шанса, егетләрнең бардыр төрлесе, кызыл, яшел, зәңгәр төслесе. Төрмә. Әйдә булай итәбез. Әйдә Резиданы үзеннән сорыйбыз. Давай. Резида туташ. Сез бүгенге төнне акыллы, чибәр, көчле, матур, авылның бер тибүдә кабына торган, икенче тибүдә сикерә торган егете белән уздырыр идегезме? Әллә менә Война и мир энциклопедиясе беләнме? Беләсегез килсә, Война и мир ул энциклопедия түгел, ул роман. Аны Резида туташ Лев Николаевич Толстой язган. Аның кыскача эчтәлеге булайрак. 1912 елда үз мәнфәгатьләрен кайгыртып. Стоп. Нәкәш. Менә кара әле бу әүлиягә, Үзеңә кара. Менә кара. Бу бит импортный диван булса, син талчыбыгыннан үрелгән табуретка, син шуны аңлыйсыңмы? Халык сынамышларына шансаң, талчыбыгыннан үрелгән табуретка 12 мең сум тора. Ярар, бу крио машинасы булса, син шланг. Нинди шланг теге су җибәргәч узыная торганмы? Су җибәргәч ката торган. Син бит моны яшәтә алмыйсың. Моңа матур киемнәр алырга кирәк, матур машинада йөртергә кирәк, шәп йортта торгызырга кирәк, бизәнү, тегесе, монысы, моңа бит акча кирәк. Син берәр җитәшсеңме соң? Yo, минем эшләргә вакыт юк, мин укыйм, минем эш дипломым булды уже. Эш диплом, акча каян алмакчы буласың, Ну, әти биреп тора. Әтиң гомер буе биреп тора алмас. Эшләргә кирәк, эшләргә аңлыйсыңмы? Менә мин эшлим, авылда, колхозда эшлим. Колхозник, что ли? Көлмә. Между прочим, мин быел 3 ай буе, җәй буе тир түгеп эшләгәннән соң 120 мең сум акча алдым. Бирмәделәр генә. Узган еллык. Мин затымында авылга әтинең 2 миллионлык машинасы белән кайттым. Яме Toyota'да йөрим мин. Ой, 2 миллионлык Toyota, мин 5 миллионлык та йөрим беләсең килсә. 5. Дом комбайн. Мин укып бетергәннән соң инновациялар компаниясенә эшкә керәчәкмен. Минем анда еллык зарплатам 3 миллион сум булачак. Мин Алла бирсә 1-2 елдан соң шушы авылның председателе булачакмын. Һәм минем айга ничә миллион туздырганны бер кеше дә белмәячәк.
Халык сынамышларын ашасаңанды председательләрне утырталар. Дөрес утырталар, югарырак утырталар. Шуңа күрә мин Алла бирсә 1-5-6 елдан соң депутат булам. Ә син шул ук лабораторияңда казыначаксың. Әриздә кемне сайлый? Депутатны. Алай димә, син бөтен кызларда акчага кызыкмый ул, яме? Зато акча бөтен кызларны да кызыктыра. Юк, Резида андый түгел, Резида туташсыз андый түгел бит, шулай бит. Мин аны хәзер үземнең рухи байлыгым белән җәлеп итәчәкмен. Нинди? Рухи байлык. Нәрсә соң ул? Шигырьләр сөйлим мин аңа. Шигырьләр. Үзем язган. Ой, дә кызык. Резида туташ кичә утырып яздым сезнең хөрмәткә. Синең күлмәгең алсу дип кызарып торыйммыни. Яратам диеп әйтергә рөхсәтләр сорыйммыни. Кайын ауган. Кайтасы юлларыма, әле ятларда булсаң да кайтырсың кулларыма. Дос. Мәңгелеккә дос. Күңел түреннән елмаеп син үз. Аллар күрдем, алмадым. Гөлләр күрдем, үзмәдем. Агым суда яшьлек узды, узганын да сизмәдем. Нурлат вперед. Тухта яңгыр, яумалы. Сагыш басты күңелемне аңлалы. Син тоже минем шигырьләрне беләсең икән, име? Бу шигырьләрне бөтен Татарстан, бөтен татар дөньясы белә, энем. Зато алар менә монсын белмиләр. Кайсысы? Менә монсын биеп җырлап күрсәтәм мин аңа. Бас кызым Резида, син басмасаң мин басам. Синең баскан эзләреңә мин дә китереп басам. Сипуха, бравай бейләр, карапты. Бас кызым Резида, сындыр идән тактасын, сындырсаң идән тактасын, колхоз түләр акчасын, Нәрсә җырлыйсың? Извиняюсь. Монысы авыл халыгы иҗатыннан иде. Әйдә бергә, битәрә. Бас үзенә, күз тимәсен үзенә. Кайсыбызны сайлыйсың, айтчы безгә Резида. Нәрсә булды, егетләр? Мин монда музыка тыңлыйдым. Селфи. Хәзер әйдә кил синең белән. Әйдә синең белән дә бир. Ну, молодцы. Бүген уже яхшырак. Ну, син барыбер тавышыңны шымарт, син биюеңне шымарт. Иртәгә кичке 7дә шушында ук очрашырбыз. Пока-пока. Инде кичке 7дә, Резида. Син иртәгә, Халык сынамышларына ышансам, халык сынамышлары бөтенләй дөрес түгел икән. Үз гомеремдә беренче тапкыр шундый хәл. Беренче тапкыр минем белән селфи төштеләр. Булмады бу. Булмадымы? Юк, булмады. Минеке булды.